Кытырып сугыш барганда 1944 елда мин дөньяга килгәнмен. Әнкәй мәрхүм бу баларыны ничек үстерим дигәндер. Әткәй мәрхүм яраланып сугыштан кайткан булган. Ярасының әрнүенә сызлаша торган булган. Әнкәй мәрхүм сөйли иде, атам сиңа галуш резинкасыннан имезлек ясап бирде дип. Бәхетле бала булырсың, исән кайтты бит дип. Теләкләре кабул булды, исән имә үстем исән имен булып, ата-ана тигезлегендә бәхетле бала булып. Буйга җиттем, эшләп үстем, 18 яшькә җиттем. Бәхетемә яхшы дөньяга мин килен булып төштем. Ни булса да бергә күрдек, бергә дөнья сирәдек. 5 кыз тудырып үстердек, авыр булыр димәдек. Балаларым үсеп җитте, бар да белем алдылар. Тырыша тырмаша булса да институт тәмамладылар. Рәхмәтлемен җәмәгатемә, 5 кыз бүләк итте, үзе генә бик иртәрәк якты дөньядан китте. Гектар-гектар шигендер эшләүләре бик күп җиңел булмады, ә шулай да безнең гомер һич заяга узмады. 21 ел бием белә тордым, төрле чаклар булгандыр инде. Үз хөрмәтең үзеңә кайтсын диеп әйтә торган иде. Кабул булгандыр теләге, хөрмәттә яшим хәзер, кызлар, кияүләр, оныклар белә мәш килеп яшим хәзер. Ялгыз калдым дисәләр дә, мин бит ялгызым түгел. Балалар, туганнар, дуслар, тирәндә минем хәзер. Рәхмәтлемен Илаһыма, Коръән намаз укыймын, булдыра алганча эшлим, тик кенә утырмыймын.